Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүтән Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенына килүчеләрне Татарстандагы районнарга алып барып, андагы эшмәкәрләрнең эш тәҗрибәсе белән уртаклашу матур традициягә керде. Быел 9нчы тапкыр үткәрелә торган җыенга килгән делегатлар Тукай районына җыелды. Һәм бирдә алар берничә хуҗалыкны карый. Мин дә сезгә шул кунакларыбыз белән бергә әлеге хуҗалыклар белән танышыр өчен Иске Җырыклы авылына чакырам. ТССРның 100 еллыгына ачылган паркта исеме дә аның шул хөрмәттән 100 еллык белән исеме дә шулай билгеләнгән. Әлеге паркка инде балалар, әлеге авылда яшәгән барлык халык та бик куанып яши. Ни өчен дип әйтәсе килә, әлеге авылның күпчелек халыгы инде ул балалар, яшь парлар. Балалар саны бик күп, район буенча да карата бик күп. Авыл бу шуңа күрә инде яшүсмерләр бик кадерләп кенә, бик яратып кына шушы паркта ял итәләр. Әти-әниләре белән дә бергәләшеп тә алардан башка да. Инде шулай ук әлеге паркта без үзебезнең инде культурный, мәдәни чараларда үткәрәбез. Әлеге сәхнәдә яңа еллар үткәрелә. Халык бик яратып йөри. Инде пандемия аркасында узган ел без сабантуй үткәрә алмадык. Инде Алла бирсә бу елларны шушында, шушы матур паркта сабантуйларны үткәрергә язсын. Авылда күпме халык яши? Авылда прописка буенча 3000 булса, инде пропискасызларны белән бергә шутласак 5000гә тула. Бу бик зур авыл, яшь авыл, елдан ел артып бара, монда кешеләр күченеп килә, җирләр сатыла, өйләр күтәрелә. Бик матур, бай авыл дип йөртәләр инде аны безнең Тукай районында. Ничек шушындай капчык эшлисез? Төрлечә була, ничек заказга карай инде. 30 тонна, 35 тонна. Кайларга җибәрәсез? Төрле якларга кайдан заказ итәләр. Алар барысын да белеп бетереп булмый. Бәрәңге тәмлеме соң? Тәмле, нык тәмле, әйбәт. Булай үзегезгә монда эшләү ошыймы ничек? Ошый. Әйбәт. Хезмәт хаклары ничегрәк чыга? Әйбәт. Кешкә карап. Менә монда шул җирлектә 2000 елны менә шунда оформитель создавать итте крестьян фермер хуҗалыгы. Бу КФХ Миниханов Менталип Исмагилович дип атала. Монда бу хезмәткә керешеп киттек, значит, җәмәгатем Рәмзия белән. Улым, значит, кая җири безнең нидән хезмәттән Рамис монда килә. Менә нидән минем белән башыннан алып ахырына хәтле дип ахыры югары Алла теләсә вещескә бара торган. Вот, улым управляющий, bütün производственный вопрослар, приобретение яңа техникаларны, ниләрне регулятив ясатып, эшләтү и, значит, реализациягә тиеп җибәрү аның эшләре. Конечно, монда бу дәрәҗәгә җитәргә кызым Лилия монда кил. Алар менә шуны ялып, әзрәклеге җавгада торалар. Яр-яр аталары бар. Так, кызым, значит, бухгалтерда, юриста, запчасти обкатившийся, значит, Казанга субсидии газирующий, короче говоря, любая техника утра, любая техника, Аллаха шөкер эшли. Монда, значит, менә бу нольдан башлап җибәргән хозяйство, бу әйберләр бернәрсә юк. Менә бу без басып тора торган зал, бу, значит, хоз способом төзелгән. Монда хөкүмәтнең бер копейкасы да юк абсолютно. Вот. Инде Аллаға шөкер, менә иң беренче эшләргә тотынган мин үзем инженер-механик по образованию. Хәзер авыл хуҗалыгында 56 ел стаж, законный трудовой книжка белән. Вот, шул гомер ичендә менә балалар белән бергә, җәмәгать белән бергә инде куйдык үзебезгә цель, потому что, значит, нидән кырда игеннәрне җиганда, кәбез кишер җиганда, шигендер җиганда, столовый бәрәңге җиганда идек. Бик, значит, авыр хезмәтләр анда, барыгыз да беләсез, әле бер бакча эчендә талашып жата идем баласы, әйме? Вот. Шул эшләрне алып барыр өчен без инде алдык яңа техника, значит, немецкий комбайннар, голландский комбайннар и российский. Но без инде российский техника предпочтение бирәбез, но безгә кирәк надежный техника.
Именно шул bir, значит, малосемейка var iyi. Bir, значит, neden iki garaj, indan tağın iki balası var iyi garajların. Şularını satıp jiberip Perim krayından barıp alıp kattık. Teknikler, kombayn, seyilkiler, kultivatorlar, bir de traktörü. Şundan başlap jiberdik elhamdülillahi şükür. Bugünkü sikinde indi bu uzak vakitini almış ya. Biz bu kranişin kiyağı anda, значит, stalav şekerinde urnaştırabız. Siz basıp turgan жерде bu zalda, priyomlu zalda mında urnaştırabız berengi ana iki yakla zor kılar. Birisine pırlıklık salına, birisine eri berengi. Bu yaktan, значит, anlar kelgende bu yakka kire biz indanda aklajdayımız kılat. Значит, kişir şunda. Потому что kişirini, значит, salkınça tege 0 gradustan, значит, yartı graduska hatli 1 graduska hatli maksimum. Şunda gradusta saklarga желательно. Но biz indi o temperaturunu kadar 4 gradusta da. Mında sizge eng uşagаны нәрсе? Mında tertiplik sizile, hujalıkның нык кулы sizile. Çünkü bizning o'zimizning тоже hujalığımız var. Qay vaqtda tertipke mene vaqt jetmey. Mında, понятно, qonaqlarni kutganlar, azlanganlar, все равно har bir narsaning mene o'ylab ish etadilar. Zona выгрузки, zona погрузки, mene bütün narsa yaparım, şap patib, mene iptashimni snimat deb jatam. O'zingiz narsa bilan shug'ullanasiz Opas rayonida? Yeşillik, тоже yeşilşe. No biz başlı soğan bilan ko'proq mene направление aldık. Bizga yönelişimiz yeşillik üstü. Petrushka, ukrop, mene yeşil soğan. Просто yeşil soğanni qishkini teplitsalarda chiqarganda, mene veganka, emi. Bizga başlı soğan посадочный material kerak, shunga ko'ra посадочный materialni biz üstüremiz. Necha yillab shug'ullanasiz? Biz 2005-yildan mene zo'r maydonga chiqib 2011-yildan gektarlab yerlari biz mene shundan ishlay boshlaymiz. 2011-yildan endi akringina 4 gektardan boshlab 70 gektarga jetdik yerlarimiz. Mana bunday jiyinlarda qatnashuv sizga nechik foydasi bormi? Обмен опытом однозначно. Опыт жыйыла. Киши ничек эшләгәнне үзеңә уже аласың, тәҗрибәсен аласың. Әйме, шулай да була икән. А что так можно было димәшек? Вот оказывается можно было. Hürmetli kardeşler, fırsattan faydalanasım kile. Birinciden sizne bizning jirlikte Tokay rayonunda kutluybuz. Şallı jirliginde min Savdo Sanagat palatasından tanıştırdı. Aytasi sözüm şul idi. Uzgan yıl barımızda bikte oturduk. Yürüy almadık, görüş almadık. Uzgan yıl bizning Татарстанның 100 yılında Mintalip abıyga 70 yaş doldu. Biz ona bulak hazırlagan idik. Topşırıp bulmadı. Anda tüp bulakның işlerliği, sırrı var tek bir narsa. O'zi, o'z qo'li, o'z joni, o'z yuragi bilan ishlagan kishi. Shunga ko'ra ona o'zin bulak etamiz. Bunda yazılgan, ikmagi bo'lgan xalqning siri var. Mintalip abi bizning dik motor jırlı. Ona sağlık, selametlik, aldığı işlerinde bizning bilen şulay do'st bo'lib, alga topa yaşayasın. Bizning ko'pirimiz, bizning kindigimiz o avul jirliginde. Dik zur rahmat. Bir kuplet. Dik zur rahmat bu Герой Советского Союз'dan da daha olarak buldu indi bu. Bana hazır salkın şarakta ezerek tavuş tabi etken indi. Riski gara bu kilipçiklere bir kuplet. Bana mındı jür indi bu dik kirek jür. Bizning, значит, bereketli gımır bulurga teyiş aybek. Gımırlar ziyaga uzarga teyiş tügül. Mana şunun için bir maksatsız gel ziyaga uzmasın ömür. İsenimsiz yaşıyoruz Allah'a şükür. İsenimsiz yaşıyoruz Allah'a şükür. Vay bilen, katılık bilen, ömür bir uzar. Bizi biti birge, şunsa şadlık, Allah'a şükür. Bizi biti birge, şunsa şadlık, Allah'a şükür. Bu oyunda
крестьянское фермерское хозяйство, семейные фермы деп атайды. Фарахов Наиль Молочный. Меня тоже 70 yaş, мен Талик Исмағилович Қатман. Так что біз әлі яшьләрне үйретеміз, ішлейміз бірге и дальше наш болсын дейбіз енді. Бұл ішлейміз башладық. Мында бұл территорияда Тукай районында вообще башка Калинин ауылында. Бұл болды 90-шы ел. 90-шы елның 10-шы июнінде Собан түйгірлеп барғанда біз келдік, мында жиміріліп біткен iki sıyır obzarı degende şularni tertipga keltirib, shundan ishlay boshladik endi. Bu ishlarni rasmiy shveytariya soqtirana vaqt kerak. Hozirgina biz bilan turamiz. Bunda bor teshiklar, fermalar, tiginde var. Her bir o'g'ilga kirsangda, qo'ylarga kirsangda, обязательно birisi shu ish bilan заниматься etadi. Bu boshqa birinchi yillarni, конечно, og'ir bo'ldi. Bizning 10 yıl примерно ishni biz rasmiy shveytdik. Bu 2000'li yıllarda iş akırına kite başladı. Aptalikler deyip otalgan kişiler varlıkta geldi. Bizine kere 18'de тоже bir oturuşu. Onlar biz üstürgenler olup bitip sota başladılar. Biz шығып тіге сатып жүру деген нәрсені көтердік мында. Нәрсе білән біз заняты мында. Мына в основном біз енді үстіріп сол тауықлар түрлісі болсын. Тауықлар, үрлеклер, қозлар, бүркелер bütünüzünde işledik. Bu қазіргі мына соңғы bir 5-6 yıl biz уже практически күштік только tavuklar bilen заниматься eterge. Соңғы вакытларда biz қазір алып кірәбіз, Чехиядан алып кірәбіз, Кунинан фирмасынан мясояичный tavuklar yıl sayın комплектовать etәрбез Арстадына. Алып киләбез аннан суточный молодняк, уларны үстерәбез, улардан йомырка алабыз. Инкубировать деталь, после суточном возрасте сатабыз, после үстереп сатабыз. Biz elbette birinci şiratda üzerinin işlerin boşlarga tilegen kişilerge maksat koyduk şuşa aytıp, nçikte yardım ettirge. Mal asırı bile turgan kişi ol, kağız bilen işlemezken mümkün. Lakin konkurslar şuşa ötü için, barabar ona bana şuşa planların tüzü için, yoklağı için yardım ettirge. Ayırım grupa buldurup, onlarga biz yardım etip, kişi firmalar, aile firmaları, başka türlü kıfıkalar yürüyüşü için baribir mümkünlük tudurga tırışabız. Bizge müracaat etkenlerinde, etmegenlerinde şakırıp getirip, kirtip jiberge tırışabız şu yönelişke. Onlar özlerinin iş bilen meşgullük etseler, ikinci yaktan biter bir ya iki kişi bulsa da işe alır. Onun ailesini temin eder. Bizden sosyal keyrinkilikni bitirip tetirge gerek. Şayan, jiller oynaplar, yaşligimni izlep kitimeli, geri qaytmasa da uşaqlar. Yazlı kişte jırlap uzemeli, yaşaqlarını iske düşürüp, şunuklarım koşup, serinlerin öpüp, suyuq hislerimden izirip. Yazlı kişte jırlap uzemeli, yaşaqlarını iske düşürüp, boş sarık var. 2000'den artık. Edelbay основной у нас порода Edelbay. Ol sarıklarını nerse işletesiz, sırau barmalarga? Ну пока на свои расходы. Потому что у нас столовый, у нас свои расходы. Күпме кişi işli sizin firmada? Мен основной üzüm işlem mana sarıklarda ветврач булып. Основной мен ветврач, зоотехник. И менің білен тағын işliler, рабочийлар 2000 артық sarıkka 4 рабочий. Бик яратасыз бугай беренлерни, бик матурлар. Яратабыз энди. Раз профессию полюбили, надо яратырга и малларны да. Малларын да яратырга керек. Ненди матур sizler bilen deşesiz sizlerine. Мои хорошие, мои маленькие, мои хорошие, мои маленькие, они такие хорошенькие.
Yaşadı bugün küp әйберләр, küp яңалыклар күрдек. Безгә бит инде Татарстан үзе менә әле әйтеп тә уздым. Бик үрнәк булып бара, бик алда барасыгыз. Шуңа күрә күп кызыклы әйберләр күрдек. Мал туар тотканнарын күрдек, тавык, кош фермалары күрдек. Менә мәдәният йортлары шундый матур һәммә җирдә дә сез алда барасыгыз. Без сезгә үрнәк кебек карыйбыз инде. Хәерле көн. Hürmetli bizim 9-cı bütün Россия Tatar Avları işmekerleri жиынында катнашучы bizim делегатlarımız Fail Mizbaş, Tukay Municipal Rayonu Başkarma Komitetinin hizmetkarları Fail Mizbaş'ın komandası Elbette Tukay Municipal Rayonunun işmekerleri de biri de kilgen konaklar men en birinci şaratta barıгызны da Tatarstan Respublikası Premier Ministr orunbasarı Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Milli Şura Reisi Şehrazi Vasil Abdülgayazoğlu isminden selamlayım. Şın ko'ngildan menali yonraqına da şaltıratıp hallerini soraştı. Tatarstan Respublikası Prezidenti Rustam Nurgaliyev Minixanov'da kengashmada bu sebepli olmadı kele olmadı. Lakin bizning selamların, kutlovların, ham rahmatlarin sizni alqışlar orqali yetkirga qo'shdi. Biz həligi bütün Rossiya ko'lamidagi Tatar avullar işmekerleri jiyinin indi menə 9-cı mərtəbə uzdırabız. Bik matur tradisiyamiz var. Birinci günlər bizdən əgərdə o diskusyon meydançıqlar, panel diskusiya, kişki şara. İkinci günü biz hər bir jiyində praktik ülüşünə, bugünkü gündə şınlıqda da bizdən ilimizdəgi Tatar avullarının yaşayışı bilən, kompleksli üsüşü bilən, anda Tatar işmekerinin ne kadar derecede özünün gün kuruşun, yaktırtır için, anlatır için, tecrübe ortaklaşır için de biz jiyinin ikinci günde her vakit tegi yeyse bu jirlikке varıp onu көрсетеміз. Birinci yıllarını biz Çuvaşya'nın danlıklı Şıgırdan, Tukay Burman avullarına, Samar ülkesinin Galiya avuluna alıp bargan bulsak, indi siz mene işmekerlerimiz, bizden delegatlar müracaatından soň biz ilimizdeki Tatar avulları, Tatar rayonları bilen bir retten Tatarstandağı Tatar rayonları avulları bilen de üz güzerimiz bilen körüp, tanışıp, anda işmekerler bilen aralaşıp, tecrübe toplaysыбыз kile degen tilekten soň biz indi mene Respublika ko'lamidagi Tileshi, Kukmara, Mamadыш, Baltaş, Arşa rayonlarına sizni alıp bardık. Mene bıyıl bik üzünçelik mene jiyin, häligi jiyin şunsu bilen üzünçelikli. Mene bigrek de soňgu mene bu 3-4 yılda üzünün üsüşü bilen de, күзгә күренеп үзгәрешләре белән дә, камилләшү белән дә аерылып торган республикадагы Tukay муниципаль районына алар безнең бүгенге көндә бу районка гына сайланмады. Беренчедән авыл хуҗалыгы үсешендә дә, мәсьәләләрендә дә алар алдынгы рәттә, һәм инде үзегез күреп торасыз, мәдәният өлкәсендә дә исеме бөек шәхесе безнең исеме белән йөртә район һәм быел үзенчәлекле һәм символик мәгънәгә ия булышы даты Tukayның тугына 135 ел уңайыннан да дип кабул итегез. Башкаларга үрнәк итеп эшләрен алып бара торган район, сез аны үзегез дә аларның нәтиҗәләрен, үсешләрен күреп торасыз һәм бигрәк тә менә Tukay муниципаль аркылы андагы менә шушы татар авылларының комплекслы үсеше, татар эшмәкәрләре аркылы менә шушы мәсьәләгә никадәр җитди карауның район башлыгының да һәм шулай халык монда яшәүче бик тырыш һәм үз-үзенә таләпчән булган халыкның да менә шушы район аркылы biz Татарстаныбызны күрсәтә алабыз сезгә. Һәм менә барыбыз да исеменнән, чын күңелдән, бу ихластан әйтелгән сүзләр. Fail Mizbaş Kamayev, Tukay муниципаль районы башлыгы, һәм аның командасына зур рәхмәтләребезне җиткерергә рөхсәт итегез. Canım